Сәлем дуслар, экраннарда татар эстрадасының ең гадел клиплар кет барады. Безнең резидентлар узган атнаның кояшлы ялларын ничек үткәрде? Сез биргән тавышлар ярдәмендә резидентларыбыз нинди урыннарга лаек булды? Бүген бу сорауларга җаваплар алырбыз. Сезнең белән Айрат Ильясов һәм без башлыйбыз. Традиция буенча хит-парадның башында без атна буе аз тавышлар җыйган клип белән саубуллашабыз. Әйдәгез бу клипны соңгы тапкыр карап узатып калыйк. Күрәсем килә сине, күңелемә канат куясым, бергә булган чаклардагы кебек, иңнәреңә синең когаласым. О, сагындым сине, о, оныта алмыйм мин. Йөрәгемне бирер идем сине генә күрү өчен. Яңа көчләр, яңа өметләр белән хит-парадка яңа клип килеп керә. Бу атнаның премьерасы өчен тавышларыгызны кызганмагыз. Әгәр уңыш сиңа барып тикренеп китсә, үртәп китсә яныңнан, яткан мендәрең шыланса, ялгыз аткан таныңнан, ялгыз аткан таныңнан. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртәла. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртәла. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт. Әгәр тормыш авыр мәшәкатең сиңа салса, төреп тирә ягыңнан, авыр йөктә сагыш йөрсә, җилкәләргә сарылган, җилкәләргә сарылган. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртәла. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртәла. Әгәр ялгыш күңелеңдә назлы җырың бетсә, кешең бетсә сагынган, хыял кушың ташлап китсә, өмет китсә җаныңнан, өмет китсә җаныңнан. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртәла. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт,
Гөлнара Темиржанова узган ялларны гаиләсе, нәни кызы белән үткәргән. Шәһәр читенә чыгып, саф һавада күңел ачып, уйнап, ял итеп кайтканнар. Мунча кермичә үткән ялның ноктасы булмый диләр. Гөлнара мунча кереп, нокта куеп, яңа эш атнасына яңа көчләр белән аякта баскан. Киләсе атнада Гөлнара нинди позициялар яулар икәне бары тик сездән генә тора. Тавышларыгызны кызганмагыз, ә хәзер татар җаны җыры сезнең экраннарда. Да, красота. Да, Улым? Давайте. А вы почему из Татарстана уехали? Эх, улым, мен әлі ол уақытта бек кішкене болдым. Ulan, başına kiyindi. Salkın tüymesin. Yazmıştan uzun yok değil. Giderge gerek bulurum. Köpüler şul tuğanı yoklarından Çakru bilen çıkıp gitkenler Kazak, Kırgız, Üzbek illerini de Şiçirilerde ömür itkenler Kırışı da sen, uğanı da seni halkım Gügelinde bitmez muğu var Bakar kanı, tatar canı bilen Kübreginde ulu yürek var Kulak deyip durmuşu onganların İşlep gümürge Dillerinden tuğanı şirlerinden Uzatkanlar türlü jirlerge Durışı da sen, onganı da seni halkım Gügelinde bitmez muğu var Bakar kanı, tatar canı bilen Kübreginde ulu yürek var Tора kılgan, tora alışkan zaman Çitlep uzmazsa da koşkağım Yaşıysin de yeşeresin haman Kırış kalkın bilen avılım Kırışı da sen, uğanı da seni halkım Gügelinde bitmez muğu var Bakar kanı, tatar canı bilen Kübreginde ulu yürek var
Татар эстрадасының романтигі Илназ Сафиуллин узган елларда бар вакытын гаиләсенә багышлаган. Әнисенең туган көнен бәйрәм иткәннәр, аннары әтисен Сочига, санаторийга озатканнар. Бик яхшы бәйрәм иткәннәр күрәсең. Бер үбәсем килә җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, кагыйдәләрен беләсез. Иң мөһиме кодны бутамаска. 1320 номеры, топ клип 158 коды. Bir übesim kile gözlerinden İsiresim söyü sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile Yalan ayak uzgan izlerine Bir şişesim kile sirlerine Yaktırtasım sarı gözlerini Şaşıp şaşıp bir nazlıysım kile Ay nurundan nurlu yüzlerini Bir übesim kile gözlerinden İsiresim söyü sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile Yalanlaya uzgan izlerine Söyü uşağında dirli dirli Kabatlısım kile isimini Hislerimden tizginlerin sütü Yaratasım kile barısını Bir nazlıysım kile şeşlerinden Bir kuşasım kile dillerinden İsiresim kile söyüğünden Min bəxtli barı senin bilen Gözlerinden İsiresim suyu sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile Yalanlaya uzgan izlerine Nay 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 Bir übesim kile gözlerinden İsiresim söyü sözlerinden Кемнәр шәһәр читенә чыга, ә кем парк юлларын таптый. Гөлназ үз ялларын паркта һава сулап, табигать кочагында үткәргән икән. Мөгаен тамашачылар арасында парк ул табигать түгел диючеләр дә булыр. Минем аларга җавабым бар. Агачлар бармы? Бар. Димәк, табигать. Сау һавадан башка яхшы ялның тагын бер факторы да бар. Тәмле ризык. Анысы да җырчының ялында булган. Димәк, Гөлназның яллары уңышлы узган. Киләчәк ял көннәрендә шундый ук хәтта тагын да яхшырак узсын дигән теләктә калабыз.
Uçraştırdı bizni salqın kışlar, ayırmasın idi yemli yazlar. Nazlasın eli жылы jeyler, saklasın bizni sarı gözler. Sen bitmenim tuttu kışım, qabız ekşisi yutan. Kullarını bir kulmada, ışıqalı berge kışım. Sen bitmenim tuttu kışım, qabız ekşisi yutan. Kullarını bir kulmada, ışıqalı berge kışım. Min tiladim seni uchrattirga, min tiladim seni ko'rarga. Tilaganlar shin g'osha ekan, men tilayman seni suyarga. Sen bitmenim tuttu qishim, qabz ekşisi yutan. Qo'llaringni bir qo'limada, ışıqalı berge kışım. Yeter kışlar, yeter yazlar tağın. Men gitmemin kışlar ardından. Men qalırman senin yüreğinde. Sen yaratgan kişin men bulup. Sen bitmenim tuttu kışım, qabız ekşisi yutan. Kullarını bir kulmada, ışıqalı berge kışım. Sen bitmenim tuttu kışım, qabız ekşisi yutan. Kullarını bir kulmada, ışıqalı berge kışım. Эльмира Галимова жырлаудан башка фәнни эш белән дә шөгыльләнә. Әлеге вакытта ул 25 апрельдә Тукайның 130 еллыгына багышланган конференция кысаларында бөтен Төрки илләреннән килгән кунаклар алдында чыгыш ясарга әзерләнә. Ул үзенең мәкаләсе белән чыгыш ясаячак. Аңа уңышлар теләп калабыз һәм тавышларыбызны кызганмыйбыз. Aşkına yazığa, kimdir jeygen azığa. Min aşkınam sarı kızlarga. Sarı yafarak yurgan, kumgen soqamaqlardan. Yaşlı güzeler meni izlerge. Biz atlagan, parlap soqamaqlarına. Sarı buranlarda odaşam, tavışırmaz deyip qavaşırmaz deyip, uz-özüme haman oldaşam.
башына языға, кімдер жайгын азыға. Мин ашқынам сары күзләргә. Сары яфрак юрган, күмгән сукмаклардан, яшьлек эзләремне эзләргә. Без атлаган барлык сукмакларына барлап, сары бураннарда адашам, табышырбыз диеп, кавышырбыз диеп, үз-үземә һаман алдашам. Без атлаган барлык сукмакларына барлап, сары бураннарда адашам, табышырбыз диеп, кавышырбыз диеп, үз-үземә һаман алдашам, үз-үземә һаман алдашам, үз-үземә һаман алдашам. Келесі резидентімізға көшкенше, исіңізге түшірем 22 апрельда, яғни иртәгә филармония концертлар залында жырлы оке концерты узачак. Син тыңларға ғына түгел, қошылып жырларға да яратасыңмы? Демәк, сиңа бу тамашаға барырға керек. Ашығығыз, билетлар алып үлгере аласыз әле. Ә хәзер сезнең экраннарда янмас иде йөрәк жыры белән Айфара төркеме. Яратмадым бүтән берәүне дә, яратмам да инде күрәсең. Үз алдыма бәхетләрем булыр, тик син генә барып киләсең. Хәбәрләрең юк шул сәламеңдә, онытырга мәллә исәбен. Утлар салып киттең йөрәгемә, нишләвең бу иркәм, нишләвең? Янмас иде йөрәк, янмас иде, сөям дигән сүзең булмаса. Янмас иде йөрәк, янмас иде, сагышларым сүнеп югалса. Янмас иде йөрәк, янмас иде, сөюләрдән күңел туялса. Янмас иде йөрәк, янмас иде, бер ялгызы әгәр булса. Бүләк иттең нигә сөюләрне, китәселәр булгач калдырып. Син мине дә белми дисең микән, яшисең бит син дә сагынып. Ышанасы килә күңеленнең, калмагансың диеп бүтәнгә. Кайталасың әле, кайтам дисәң, мин гомергә әзер көтәргә. Янмас иде йөрәк, янмас иде, сөям дигән сүзең булмаса. Янмас иде
Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Sağışlarım sönüp yoğalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Söyürlerden günget uyalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Bir yalğızı eğer bulalsa. Мыгайын күпләр җылы көннәр җитү белән стандарт буенча табигать кочагына ашкынганнардыр. Ләкин Рамил Закиров түгел. Ул гомумән стандартны яратмый. Шуңа күрә ялларны да стандартлардан чигенеп, авырып үткәргән. Үзен начар хис итүенә карамастан, егет концертлардан баш тартмаган, үз профессиясенең фанаты булган җырчы бар көчен җыеп тамашачылар алдында чыгыш ясаган. Руслан Закировның «Тик син генә» җыры сезнең экраннарда. Сиңа булган хис турында башкаларга сер шишмәм. Аңлыйсың микән син шуны хисләрем чын икәнен? Сорыгып беттем, көттем, очрашулар җиткәнен. Тик син генә, тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Сөйләр идем серләремне күңелдәге булганын. Белсәң иде йөрәгемнең нинди хискә тулганын. Син диеп ата таңнарым, син дип килә язларым. Белсәң иде шул сүзләрдә күпме сөю наз барын. Тик син генә, тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Күңелемнең кояшы син, синең белән бик рәхәт. Дөньябызны гүзәл итәр уртак булган мәхәббәт. Менә тиздән күрешербез, барсың сиңа сөйләрмен. Назлап чәчләреңнән сине көттем диярмен. Тик син генә, hey. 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 Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Өченче урын иясен каршы алыгыз.
Yaşlarımın ni күрәсің Білмәгәнмен икән яшьлектә Бәхет ағашымны яшен суқты Тирән ярасан йөрәккә Ничек түзим икән яраларга Кайдан эзлим икән дауасын Сабырлык бир Ходай үтәр өчен Сагыш белән бәхет арасын Ничек түзим икән яраларга Кайдан эзлим икән дауасын Сабырлык бир Ходай үтәр өчен Сагыш белән бәхет Без менәсе бәхет баскычлары Сыңау белән сагыш каплады Йөрәк түрендәге саф хисләрне Синең горурлыгың мактады Сагынырсың әле еллар узгач Мине югалтканга үкенеп Соң булыр шул ул вакытта инде Минем йөрәк типмәсен Ялгышыңны юрамай язмышка Бәхетеңне үзең өчердең Сагынырсың әле еллар узгач Үкенерсең ләкин Сагынырсың әле еллар узгач Мине югалтканга үкенеп Соң булыр шул ул вакытта инде Минем йөрәк типмәсен Сагынырсың әле еллар узгач Мине югалтканга үкенеп Соң булыр шул ул вакытта инде Минем йөрәк типмәсен Минем йөрәк типмәсен Минем йөрәк типмәс син Бәхет телим җырын башкаручы Илшат Җәлалов ял итәргә уйламаганда. Кем эшләми, шул ашамый диләр. Ашар өчен Илшат ял көнендә дә тырышкан. Ә инде кичләренең бер вакытын дусларына тапшырган. Аның җыры өчен тавыш биргә теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип башлап 154 коды белән SMS хәбәр җибәрергә онытмагыз. Сезнең тавышлар бирү ярдәмендә икенче урынны яулаган клип сезнең экраннарда.
Кая китте соң Безнең үткән мәктәп еллары Таныштырган һәм очраштырган Авылыбызның клуб юллары Язмышкамы шулай язылган Вакыт җиле микән кагылган Мәхәббәт дип янып йөргәннәр Бары уйгана калган Хәзер син бит Башканың яры Үпкәләмим ник шулай димим Мин бит бары тик сине Бәхетле булуыңны телим Бергә булыйк, бергә дисәк тә Безнең хыял чынга ашмады Берсен-берсе сөйгән ярларны Язмыш төрле якка ташлады Язмышкамы шулай язылган Вакыт җиле микән кагылган Мәхәббәт дип янып йөргәннәр Бары уйгана калган Хәзер син бит Башканың яры Үпкәләмим ник шулай димим Мин бит бары тик сине Бәхетле булуыңны телим Хәзер син бит Башканың яры Үпкәләмим ник шулай димим Мин бит бары тик синең Бәхетле булуыңны телим Хәзер син бит Башканың яры Үпкәләмим ник шулай димим Мин бит бары тик сине Бәхетле булуыңны телим Киләсе иҗади тандем гел эштә. Миңа калса, алар ял дигән сүзнең я хәрефен дә белмиләр. Кешеләр ялларын табигатькә чыгып дуслары белән үткәрсә, Гүзәлия белән Радик эшлиләр. Гүзәлия мәҗлесләр дә алып бара. Апаста һәм Буада узачак концертларына әзерләнә. Ә Радик гастрольләрен дәвам итә. Татар җыры фестивалендә җиңү яулаган Яныңа агылам җыры өчен тавыш биргә теләсәгез, 13-20 номерына топ-клип дип башлап, 149 кодын язып җибәрегез. Хәзер сезнең экраннарда беренче урынны яулаган клип пәйда булачак. Каршы алабыз.
Azgına yo'g'alsam men seni sog'inam. Saf suyu aldında başıyım tabınam. Jili bulam, nuri bulam, yanına ağılam. Menimsin kimim var, yo'g'almay sog'ingan. Jili bulam, nuri bulam, yanına ağılam. Menimsin kimim var, yo'g'almay sog'ingan. Jili bulam, nuri bulam, Yanına ağılam. menimsin kimim var. Yo'g'altmay sog'ingan, yo'g'altmay sog'ingan. Jili bulam, nuri bulam, yanına ağılam. Menimsin kimim var, yo'g'almay sog'ingan. Jili bulam, nuri bulam, yanına ağılam. Menimsin kimim var, yo'g'almay sog'ingan. Menimsin kimim var, yo'g'almay sog'ingan. Шулай күңелле матур җырлар тыңлый тапшырыбыз ахырына да җитте. Яңадан исегезгә төшереп үтәсем килә. Яраткан резидентыгыз өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип башлап, әлеге резидентның кодын язып җибәрегез. Яки безнең ВКонтакте официаль төркемебездә тавыш бирегез. Ә мин Айрат Ильясов сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр пока-пока. Siz to'yga hazırlanasizmi? Make-up Atelier Vizaj һәм стиль студиясе тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист стилистлар сезне иң мөһим тантанага әзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.